Котлы булсын безнең бүгенге очрашуларыбыз. Бер дога кылып җибәрик, җәмәгать, әйегез. Я Раббым, я Раббым, я Раббым, бер Аллам Ходаем. Йортларыбыздан тыныч, бәхетле тормыш кимемәсен. Хәләл ризык, мул бәрәкәт артканнан артсын. Саулык, сәламәтлек белән, камил акыл, зирәк зиһен, бакый иман белән яшәргә насыйп ит. Allahumma anzilni munzilan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahu akbar. Bayram. Өлкәннәр көненә дә туры килә. Сезне шулай ук иртәгә укытучылар көне, ул да бәйрәм. Шулай ук бүген врачлар бәйрәме дип әйтәләр. Бик зур бәйрәм. Шуңа күрә сезне һәрберегезне шушы зур бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бу шаулык җилегез менән, шәхсән үзем исеменнән һәр барчагызга исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен Аллаһ Тәгалә. Шулай озак еллар әле шулай яшәргә язсын. Алла бирсә, сез авылның тотнаклары, яшьләребез юк, һаман әле Аллаһка шөкер, менә мин аны һаман әйтәм, авылга эшләргә кайткач, сезнең белән эшли башладым. Хәзер дә сезнең белән эшне дәвам итәбез. Шуңа күрә тагын озак еллар эшләргә, яшәргә язсын. Аша инде гадәттәгечә, бүген дә безнең ул эшлештән торыр инде. Беренче Коръән укырбыз Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Аннан соң икенче өлештә инде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлламның бераз тормыш юлларын искә төшереп үтербез, белмәгәннәрне белеп, белгәннәрне искә төшереп үтербез. Мөнәҗәтләр, салаватлар әйтеп алырбыз. Өченче инде менә шушы табыннар артында шәйләр эчербез. Алла бирсә, иншаллах. Рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Рахманир-рахим. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين انذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. Әйтеп үтәлми кылган нәзерләрен гафу ит. Я Раббым, дөньяда вакытта бәндәчелек белән, белеп кылган, белмәй кылган, яшьлек, наданлык белән кылган, дөнья ва ахират гөнаһларын ярлыкка, кылган изге гамәлләрен, биргән хәер садакаларын, укыткан Коръән ашларын, тоткан уразаларын, укыган намазларын кабул ит. Алырга, менә бу теге подстанция җанына, тибет артына. Мин шушында дигәндә бу тапкан акча 1844 елгы акча. Тарих. Бу Николай I-нең инде иләрә әйткән вакытларына туры торган вакыт. Менә мин үзем соңгы вакытларда шул тарихлар белән бераз кызыксынгалыйм, тарихлар белән. Бу миңа бик кызык булды. Менә шушы Раул кода белән менә бу юлы барга сөйләшеп утырган, шуны югалтмаган, шуны саклап торган. Мәктәп бир әле, авылга кайтабыз бигрәк тә. Мәктәпнең нинә тапшырыйк әле, шуны менә монда язылган, аны каян алган, каян тапшырган. Шул изге урында Аллаһ рәхмәте илә ахыр заман пәйгамбәре Мөхәммәд дөньяга килә. Пәйгамбәребез туганчы ук үлеп китә әтисе, Мөхәммәдкә терәк булып ялгыз кала әнисе. Әмма ләкин әнисе дә кыска гомерле була. Әнисе дөнья куйганда аңа 6 яшь була. Авыстайлар шөкер итеп, ул шул хәтле матур итеп җыелып килгәнсез, Алланың рәхмәтләре җарсын. Безне дә шушы хөрмәтле Мәүлид ашына чакырганыгыз өчен. Инде ничек килмисеңдер, шул әйтеп матур итеп чакырган җиргә барырга кирәк, бару фарыз. Шуңа күрә без инде җыелдык та, без әйтәбез барыйк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән чакырган җиргә һичшиксез барырга кирәк дип без җыелып шушы юлга сәфәргә җыелдык. Менә хәзерге вакытта Аллаһның рәхмәтендә булган көнебездә, менә Фәрзәнә туган әйткәнчә, бу ел җәйнең бөтен безнең яннан китәсе килми. Subhanallah, biz kvartirlarda tuğmayız, elimizde жылдығında parlar bir gene kütmeyiz, şu kadar tanışkına yaşayız. Rabbimizin rahmetinde bulan halde mene bu yılda Mevlid ayı mene şu şimdi kıyaşlı, matur vakıtka tuğra kildi.
Туры килде дә менә бөтенебезнең дә кая гына булса барасыбыз килә. Бер-беребезне күрәсебез килә, бер-беребезне аралашасыбыз килә, бер-беребезне матур мөнәсәбәттә буласыбыз килә һәм матур хатирәләр калдырасыбыз килә. Менә без сезгә килгәнбез икән, Раббым. Менә күрешүләребез дә мөбарәк булсын иде. Һәм аерылышкан вакытта матур хатирәләр калдырып, әле киләсе елның да шушы матур бәйрәмне айга күрешергә, аралашырга Раббым безгә насыйп итсен иде. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر